Сәхнә журналының март саны театраль рухлы журнал. Быел февраль айы Татарстан театрлары гастрольләренә бай булды. Әлмәт, Чаллы, Минзәлә, Татар дәүләт драма театрлары башкалабыз тамашачысына үзләренең иң матур спектакльләрен тәкъдим итте. Шул уңайдан яңа саныбызда Чаллы театрының Болан, Әлмәт театрының Ул әле өйләнмәгән иде спектакльләре буенча мәкаләләр дөнья күрде. Моннан тыш Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында Аркаил Зайдулланың Татарның символик образы Ашина бүре тарихына багышланган Ашина спектакле премьерасы булды. Татар сәнгате дөньясында тагын бер зур яңалык – Кауи Сәрвәр операсы премьерасы. Композитора Миләүшә Хайруллина, либретто авторы Айдар Әхмәдиев. Менә шушы зур вакыйгалар Сәхнә журналының март санында саллы урын алып тора. Сәхнә журналы Татарстан һәм Россия киңлекләре белән генә шикләнеп калмыйча, чит илдә яшәүче милләттәшләребез иҗатына тагын да игътибарлы булырга тырыша. Март санының тышлыгында Майамида яшәүче җырчы, модель һәм язучы Иделия Марс. Яңа санда Иделия үзенең яңа чыккан китабы һәм аның сюжеты буенча Голливудта кино төшереләчәге турында, чит илдәге тормышы хакында сөйли. Айрым шәхесләргә тукталсак, укучыбыз март санында Татарстанның атказанган артисты Раяз Фасыйхов, шагыйрь Ринат Галиәскәров белән әңгәмәләр, шулай ук журналист һәм язучы Әнәс Хәсәновның күренекле дәүләт эшлеклесе Фикрәт Табиев хакындагы истәлекләрен укый ала. Журналыбызда Сәхнә сере дип исемләнгән видео тапшырулар сәхифәсе эшләп килә. Бу тапшырулар татар сәнгатенең күренекле шәхесләренә багышланган. Сәхифәнең үзенчәлеге шунда ки, басма журнал яратучы укучыбыз интервьюны укый да журналда урнаштырылган QR-код ярдәмендә тапшыруның тулы версиясын видео форматта да карый ала. Март саны тапшыруның кунагы Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Равил Шәрәфиев. Рәхим итеп укыгыз, Сәхнә журналы аша сәнгать дөньясына якынайыгыз.